Müslim һәм Әт-Тирмизи җыентыкларында Аллаһы Тәгаләнең илчесе саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: Кем гыйлем алу максаты белән өеннән чыгып китсә, шуңа Аллаһы Тәгалә җәннәткә юлны җиңеләйтер ди. Ислам динендә гыйлемгә бик зур игътибар бирелә. Коръән Кәрим аятларында да, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллямның хадис-шәрифләрендә дә гыйлем алырга тиешлеге хакында турыдан-туры әйтелә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: Гыйлем алу һәрбер мөслимә өчен фарыз ди. Гыйлем алырга мөмкинлегебез гаять күп. Татарстан Диния нәзарәте тарафыннан гына да бу өлкәдә 10дән артык проект тормышка ашырыла. Шундыйларның берсе Ислам беренче адымнар. Biz ana maxsus быел тизләттек үзебез, чөнки без бакча эшләре тәмамлангач көз көне һәм язгы эшләр башланганчы яз көне уздыра торган идек. Быел инде ниятебез безнең намаз укырга өйрәнеп Рамазан аен каршы алу. Халыкка менә шундый бүләк ясыйсыбыз килде. Һәм чыннан да менә Рамазан аенда ураза тоту ул намаз укыганга караганда җиңелрәк кебек. Бит елга бер тапкыр бер аеңны ашаудан, ризыктан һәм якынлык кылудан тыелып торуның бер нәрсәсе дә юк кебек. Ләкин намазны бит аны укырга кирәк көн саен 5 тапкыр, ел буена, гомер буена, шулай бит. Менә монда инде Рамазан аендагы уразаны намаз белән дә бергәләштереп барсалар, тагын да нур өстенә нур булыр. Ислам беренче адымнар проекты Аллаһка якынайырга, үз динеңне өйрәнергә, сөекле Рәсүлебез өйрәткәнчә гыйбадәт кылырга теләүчеләр өчен. Без башлаган вакытта чыннан да инде мин моны кая басам да, кайчан сөйләсәм дә һәрвакыт сөйлим бу вакыйганы. Мәчеткә керергә курыккан кызларның тәкъдиме белән башланган иде бит инде бу проект. Һәм инде ничек намаз турында сөйләгәч, Пәйгамбәребезнең кем булганын әйтмисең, ничек инде Аллаһ, аның сыйфатлары хакында сөйләмисең. Менә шулай итеп без бу проектны курсына киңәйттек, һәм ул бары тик намазга гына багышланган түгел, гомумән кыскача ислам дине нигезләренә багышланган курс булып чыкты. Һәм аның исеме дә бигрәк матур бит әле: Ислам беренче адымнар. Кем диндә беренче адымнарын ясый, яисә беренче адымнарны ясарга куркып тора. Менә шулар өчен проект бу. Һәм чыннан да безнең килүчеләребез әйтәләр, менә мәчет янындагы курслар бар бит инде, шулай бит анда 4 ел укырга кирәк, яисә ел буе йөрергә кирәк. Мәдрәсәгә гомумән ислам дине нигезләрен белмәсәң укырга алмыйлар. Менә алар өчен ул бик кулай проект булып чыкты. Елга 2 тапкыр кайбер кеше аны көтеп тора, кайбер кеше инде тиз арада гына язылып әлеге курсларга килә. Чөнки монда чыбыксыз телефон безнең күбрәк эшли. Киләләр, дәрес узалар, намаз укырга өйрәнәләр, атмосфераны, мөхитне тоялар, аларга ошый һәм алар үзләренең күршесен, туганын, гаилә әгъзаларын, балаларын, оныкларын менә шулай итеп чакыралар икенче төркемгә, һәм без инде аларга махсус әзерләп куябыз. Интернетта сылтама, шушы сылтама буенча кирип, менә бүгенге көндә без махсус карадым, 193 кеше әлеге проектка язылган. 7 дәрес эчендә укучылар тәһарәт алу һәм намаз уку тәртипләрен өйрәнә. Гакыйдә фәненә караган төп төшенчәләр, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд тормыш юлы, хәләл харам, хаҗ, уразаның фазиләтләре һәм тәртипләре белән таныша. Әлеге дәресләргә теләгән һәркем йөри ала. Менә дәреслекләребез баралар өчен рус һәм татар телләрендә әзерләгән шәһадәтнамә біз аларга бүләк итәбез. Шушы курсны тәмамлагач, әлбәттә, бернинди дә юридик көче юк инде бу шәһадәтнамәнең, ләкин туганнарына күрсәтер өчен, үзләренә, истәлеккә, балаларга, аныкларга күрсәтер өчен менә дигән бер кичкенә генә күчтәнәч инде ул катнашучыларга. Кем тели шул килә. Без яшь ягыннан да шикләмибез, кайбер вакытта әти-әни баласы белән килергә мөмкин. 17 яшьтән башлап дип әйтәбез инде гомумән алганда, анда теге якта инде аның шиге юк. Менә безнең декабрь аенда тәмамлаган курсларыбызда 82 һәм 83 яшьлек апаларыбыз бар иде. Алар инде шул кадәр теләп йөрделәр һәм бик канәгать калып киттеләр. Без инде өметләнәбез, Аллаһ Тәгалә аларны шушы намаз юлында ныклы тотсын, намазларын ташламасыннар инде дип уйлыйбыз. 2018 елдан Татарстан мөфтиятының социаль бүлеге тарафыннан оештырылган намазга өйрәтү дәресләренә һәр сезон сайын 200-гә якын кеше йөри. Яшь шикләүләр дә юк, чөнки укырга бер кайчан да иртә дә соң да түгел. 1-2 ел элек шушы проектка йөрүчеләрнең саны бермә-бер артты. Һәм алар ахырына кадәр барысы да барып җитмәсә дә, киләләр, язылалар һәм теләк белдерәләр. Намаздан тыш бит әле без аларга менә без алдарга әйтеп киттек. Сөйлибез Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәллям тормыш юлында. Аллаһ Тәгалә
аңа ышану ничек булырга тиеш, ул турыда без аларга сөйлибез. Һәм инде тәкъдим итәбез менә киләсе адым итеп, монысы беренче адымнар бит инде. Киләсе адым итеп, яисә үзләренең йортлары янында булган мәчеткә барырга, чөнки анда мәчет яна курслары бар, яисә инде мәдрәсәгә укырга керергә. Ислам беренче адымнар мәдрәсәдә уку йортында түгел, ул бер гаилә. Өммәт оештыручылар һәр кешене күрергә шат. Татар телендә укыр идем мин, миңа рус телендә кирәк, мин татарча аңламыйм диючеләр дә бар инде. Алар язылган вакытта безгә шундый үзләренең теләкләрен белдерәләр һәм без шушы проектны оештыручылар белән, анда инде безнең яшьләр, монда мәдрәсә укытучылары да түгел, монда дин гыйлеме белгечләре дә түгел укытучылар, менә безнең тирәдә булган, безнең проектларда ярдәм иткән яшьләр һәм аларның барысының да мәдрәсә гыйлеме бар. Алар инде намазның, тәһарәтнең нәрсә икәнен белә. Без менә шулай итеп аларга әкренләп тәһарәттән башлап 7-8 кай вакытта була инде дәрес эчендә шушы намазны өйрәтеп җибәрәбез. Гарәпләрдә бер мәкаль бар: башланган эш беткән эш. Аллаһы Тәгалә алган гыйлемнәребезне кирәкле булып, шул белемнәребез белән гамәл кылуыбызны насыйп итсә иде. Коръәндәге Әгъраф сүрәсенең 26 аятында: "Эй адәм балалары, без сезгә киемнәр яраттык. Ул киемнәр гәүрәтегезне каплар. Әнә мал яраттык һәм дә тәкъвалык киемне бирдек. Ул тәкъвалык саклау киемне хәтерләтәдер." Ушбу зикр ителгән нәрсәләр Аллаһы Тәгаләнең галәмәтләре. Матур, пөхтә итеп киенгән мөселман хатын-кызларның ниндидер нур бөркелә төсле. Хиҗаб ул Аллаһның әмере. Махсус билгеләнгән бер көн булса да, ул һәр көн килергә тиешле хатын-кызның киеме дип әйтәбез. Әлбәттә, хиҗабның сүзләре, аның терминнары бик күп. Хиҗаб та әйтәбез, гарәп телендә химар дип әйтәбез, татарча яулык кына дип әйтәбез. Шуңа күрә ул бөтенсе хиҗабны аңлата торган сүзләр. Һәм Коръәни Кәримдә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә хатын-кызларыбызга хиҗаб киергә куша. Шуңа күрә ул гырыф-гадәт гына түгел, ләкин гырыф-гадәтләребезгә дә ул кергән кием. Беренчедән, шуны аңларга кирәк, бер хатын-кыз хиҗаб кимәсә, ул динебездән чыкмый, ул фарыз гамәл. Аның фарызлыгына ышанырга тиеш. Кайчан булса да киергә ният кылырга тиеш, ләкин кимәсә ул динсез дигән сүз түгел. Мисал өчен, хәзер хиҗаб кия алмыйм әлегә, намазды кылмыйм, ураза да тотмыйм дигән төшенчә булмасын. Мисал өчен, хатын-кыз хиҗаб кимәсә дә ураза тотарга барыбер ул, аны да тиеш. Намаз вакытында хиҗаб кисә дә шуннан башласа да ярый, ләкин шуны аңларга кирәк, хиҗаб кию ул теләк генә түгел, гырыф-гадәт генә түгел, ул Раббыбызның әмере. Хиҗаб көнен без күп еллар үткәрәбез, хәтта башлап җибәргән вакытны истә дә тотмыйбыз, чөнки ул безнең күңелгә кереп калды. Бөтен дөнья яулык көне дип игълан иткәндә, без инде менә күңелгә килеп иреште шундый уй-ният, нишләп без татар киемен шул көнне күрсәтмибез, популярлаштырмыйбыз. Ул безгә сәбәп бит инде. Һәм инде дөрестән дә хатын-кызларга килгәч, менә татарча кием саламны киегез. Чөнки алдан бит хатын-кыз киемне алганда, ул уйланмый, инде булсын гына дип тора. Хәзер без аны уйланырга мәҗбүр итәбез. Инде үзебезнең мөхиттә, үзебезнең рухта тегелгәнне алыгыз дип. Ник татар киемен кигәч, үзеңне, рухыңны үстерәсең. Үзеңне татар дип хис итә башлыйсың, онытмыйсың. Хиҗабның Аллаһы Тәгалә тарафыннан гүзәл затларга бирелгән әмере һәм шул ук вакытта зур бүләге. Нәрсә соң хиҗаб? Ул чәчне каплау өчен яулык кына түгел, хатын-кызны чит ятларның тәртипсез күзләреннән һәм ниятләреннән саклый торган пәрдәдә. Хиҗаб ул мөслимәләрнең тормыш рәвеше, тыйнаклыгы, паклыгы, абруе, матурлыгы, ул аның таҗы. 22 елдан алып, безнең җирдә бит инде ислам дине таралган. Шуңа күрә без шул хиҗаб безгә төп бурыч дип саныйбыз. Ул хиҗаб ул менә теге никаб киеп ябыну түгел, ул менә хатын-кызны үзен матур итеп тоту, үзен олыларны хөрмәтләү, хатын-кызларның матурлыгын күрсәтә торган, хатын-кызларның затлылыгын, татар хатын-кызларының тыйнаклыгын, татар хатын-кызларының белемле, дәрәҗәле
затлы, матур ханымнар икәнен күрсәтә торган менә бәйрәм бу. Әгәр дә син тәрбияле балалар үстерәсең килсә, иң башта аның әнисен тәрбияләргә кирәк. Әниләр кызларны тәрбияләргә кирәк. Менә безнең татар кызлары зыялы, затлы булсалар, без Россия Федерациясында сан ягыннан икенче милләт, безнең дәүләтебез нык булачак, безнең дәүләтебез искиткеч булган тырыш милләтебез. Biz үскәндә, безнең әниләр дәврендә дә хиҗаб дигән сүз юк иде. Менә компьютерлаштыру инде социаль челтәрләр килеп чыккач, хиҗаб дигән сүз чыкты. Мин аптырыйдырым, нәрсә икән ул? Теге мул бөтен гәүдәне, хатын-кызның гәүдәсенең матур җирләрен күрсәтми торган иркен генә эшләнгән халат микән ул, яулык микән ул, палантин микән ул диядерим. Менә инде яши хиҗабның нәрсә икәнен безгә төшендерделәр. Ул хатын-кызның пәрдәсе. Монда аның башы ябылу булуы да, кулчыклары гына хәтле калып, җиңнәре матур булуы да һәм итәгенең озынлыгы да керә. Бу яулык бәйрәмнәрен уздыру ул бит әле күптән түгел генә башланып киткән традицияларыбызның берсе. Безнең җәмгыятебездә төрле карашлар бар әлеге бәйрәмнәргә карата. Ләкин минем инде әйтәсем килә менә шушы яулыкка булган игътибарны мөслимә киенергә тиешле образына күрсәтү ягыннан менә бу чараларның бик тә файдасы бардыр дип уйлыйм мин. Чөнки бу чарага килеп өлгермәгән кешеләр булса да, алар инде ишетеп, белеп, менә яулыкны никадәр дәрәҗәдә күтәрәләр җәмгыятьтә. Безнең республикабызда бөтен районнарда бу турыда менә төрле чаралар уздыралар. Һәм менә халык шуны күреп, яулыкның ничек матур итеп бәйләргә була, ничек итеп яулыклы ханымнар төрле оешмаларда эшли алалар. Менә шуларны күреп, бу үзенә күрә бер дәүләт, аның файдасы бик зур дип саныйбыз. Соңгы вакытларда безнең мөселман кызлар, мөселман ханымнар яулык бәйләүгә бик игътибар бирә башладылар. Хиҗаб ул яулык дигән сүз инде ул. Теге аны әлләсе уйлап чыгарасы түгел. Кайчандыр үзебездә яулыксыз йөргән кешеләр менә вакыты җитмәгән булгандыр. Шушы ислам дине тарихын өйрәнә башлагач, Коръәннәр укый башлагач, үзебезнең әби-бабайларның ялауларын өйрәнә башлагач, ул үзеннән үзе килеп чыкты һәм яулыкка мөрәҗәгать иттек. Һичшиксез, хиҗаб җәмгыять өчен дә зур әһәмияткә ия, чөнки ул эчке тәкъвалыкның тышкы килбәте булып тора. Рухи чисталыкны гәүдәләндерә һәм хатын-кызның аның даирәсен, әхлакый тырышлыгын билгели. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Izgi Ramazan ayları mübarek bulsun. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hadislerin birisinde ayta, Allah Teala isminden kutsi hadisinde ol haber kile, şundan da her bir adam balasının ameli ol onun için. İlle demeger urazadan tış. Uraza benim için Allah Teala. Hem şu amelini ol şın köngülden, ihlas köngülden ötegeş, min anı şiksiz rahmetim bilen böleklendirirmim deyip Allah Teala ayta. Şundan da namazını okugan vakitta, cemaat bilen okuganda, ana biz körəbiz, imam körə, namazını, ibadetlerini ötegende, şulay yok başkalar körəler, hem bizim bilen sıkılanalar, bizni maqtay alalar. Amma da lakin uraza tutqanda, biz şin köngülden ol urazana tutqaş, bizning mangayımızda yazılmagan bu urazadı tabi deyip, ol bizning köngülümüzde yaşırın kiliş kala. Hem biz onu fakat Allah Teala aldındağına, ol amelini, ibadetini kürsətəbiz. Hem Allah Teala özü bizge ecrin savabın bire. Hem ol savabı şiklenmegen. Hem alimlerinin birisi şunu misal kitire. Şundan da her birimiz izgilik kılgan sayın ırlık oturtkan kebek sanalır. Eğer de ırlıkны biz tışkı yaktan jir üstüne koysak, hem kaplamasak jir bilen, ol kıyaş nurunda kızıp boşlukka hem onun bir nindi neticesi de bulmaz deyip eytile. Boşlukka kitireşek. Eğer de biz şuluk ırlıkны jirge yaşırıp koysak, jir bilen kaplasak, sular sibip koysak, ol ırlık özünün tamırlarını jeyip, şeşeklerin birip, jimişlerinde bizge tattıraşak. Şuna göre, indi bigrek de uraza bizge her biri bizge de barşabızga da bik zor deriz bire. Nindi deriz? Amelleri bizni şin ihlas köngülden Allah rizalığı için deyip öterge. Biz Allah rizalığı için deyip ötegeş, hem Allah Teala'dan gayri birisi de bilmegeş. Ol amel Allah Teala aldığında tağın da derecelerek bulur. Eli bugün bir kişi kildi, Hazret dey, iftar meclisini uzdurgan idik avulda. Hazret biznin isimleri bizni atamadı. Allah Teala kabul etsin deyip güne etti. Min şunday tilegen idim, benim isimni bütün avuldaşlar arasında yangıratıp, falan kızı falan, falan oğlu falan uzdurdu bit deyip, hem könglimde ağırlık kaldı dey. Min yılmaydım hem ettim, şatlanığız, siyinigiz. Allah Teala aldığında şuşu Hazretinin bölegi buldu sizge. Çünkü sizin şuşu iftar meclisin izgiligizni Allah Teala aldığındağına kaldırdı. Hem Allah Teala benim için gene işlengen amel, ol benim şiksiz rahmetim bilen, hem yumartlığım bilen ol bende böleklenir deyip eytile. Allah Teala her biri bizge de barşabızga da izgilikte, hem izgiliklerini ötegen vakitte Allah Teala aldığında ol amel ibadetleri bizni öterge nasip eylesin. Bir kişi meşitke kilgen,
арттарак бабайлар утырган. Һәм намаз укыган вакытта ишетә, бабайлар моны бик каты мактый башладылар. Ай-ай, карале, субханалла, матур иттереп намаз укый. Бу тагында загырак укый башлады. Карале, ничек зак укый бу? Эй, Аллаһ кабул етсен, молодец, дип мактадылар. Һәм намазны тагын да озынайтты, һәм иң сыгында бабайлар аны бераз мактадылар да һәм оныттылар. Үз сүзләрен, хәл-әхвәлләрен сораша башладылар. Бу егеткә шундый ошады, башкалар моны бик мактыйлар икәнлеген, тагын да күрсеннәр, тагын да мактасыннар дип тырыша, тагын да озынайтты. Әмма дә ләкин анарга игътибар итмәделәр. Намазын укып бетергәч, бабайларга борылгач, мин бит әле ураза да тотам дип әйтеп, үзенең уразасының савапларын югалтты. Менә шуннан да, хөрмәтле җәмәгать, кыямәт көне һәрберебез үзебезнең һәрбер гамәлнең нәтиҗәсен күрәчәкбез. Һәм без ул гамәлне чын ихлас күңелдән үтәгәч, Аллаһ Тәгалә алдында без туктале дәрәҗәле булык дип ниятләгәч, Аллаһ Тәгаләнең әҗерен, савабын, бүләген күзаллагач, ул вакытта Аллаһ Тәгалә аны бирер. Әгәр дә без туктале кешеләр мактасыннар, дәрәҗә бирсеннәр, Аллаһ Тәгалә әйтә, мин ул бәндәгә бу дөньяда бирермен. Кешеләр дә мактарлар, кул чабырлар анарга, дәрәҗә бирерләр. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә алдында ул изгелекнең нәтиҗәсен, савабын эзләмәсен, көтмәсен. Бәлки бөтенләй юкка чыкмаса да савабы, әҗере кимергә мөмкин. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, Рамазан аеның улуг дәрәсе һәрберебезгә дә, барчабызга да ул гамәл гыйбадәтләребезне эшкерсез, шын ихлас күңелдән үтәп, мактанмыйча ул гамәл гыйбадәтләребезне яшереп, Аллаһ Тәгалә алдында сөенгән, шатланган бәндәләр арасында булуын насип әйләсен. Һәм шуннан да Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтә, ураза тотучы ике зур шатлыкка ия булыр. Беренчесе, ул бу дөньяда ифтар авыз ачканда, ифтар вакытында, ризык ашыган вакытта сөенер, шатланыр, эй, Аллаһка шөкер, ниһаят ифтар вакыты килеп җитте бит дип сөенер. Әмма дә ләкин икенче шатлыгы, ул шушы дөнья вакытында утыртылган изгелекләрнең, ырлыкларның нәтиҗәсен күргәндә тагын да күбрәк шатлыгы булыр. Ягъни тотылган уразаларның нәтиҗәсен күргәндә, җимешләрен татыганда тагын да күбрәк куаныр, сөенер иншаллаһ. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә шушы ике сөенешкә дә ия булып, һәм ахират вакытында Аллаһ Тәгалә хузурында изгелекләрнең нәтиҗәләрен күргәндә куанган, сөенгән, Аллаһ Тәгаләнең дидарын күрәчәк бәндәләр арасында булуын насип ва ясар әйләсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.